Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 9 сентябры, сейшәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлайсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3A һәм Тюрксат 4A иярченнәре белән 3w.trt-dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израиль хөкүмәте рәисе Беньямин Нетаньяху мактанып, Газа шәһәрендә 2 көндә 50 бинаны җимерүен ачыклады һәм Камалыштагы иң зур үзәкне яулау планнары кысаларында күбрәген җимерергә сүз бирде. Видео юлламасында ул соңгы 2 көндә бу биналарның 50се җимерелде. Һава көчләребез аларны җир белән тигезләде. Булар барысы хәзерге вакытта Газа шәһәрендә оешып җыелган көчләребезнең җир өсте хәрәкәтенең бары тик башлангычы гына. Бу көчле операциягә хәзерлек кенә, шуның өчен Газа халкына мөрәҗәгать итәм, кисәтү ясалды, аннан китегез диде. Хамас әлеге белдерүне халыкара җәмәгатьчелек күзләре алдында ап-ачык рәвештә башкарылучы садизм һәм җинаятьнең иң чиркангычы дип атады. Израиль көчләре җомга көнне Газа шәһәрендә йөзләрчә йортсыз гражданлыга сыеныр урын булган күп катлы биналарга һөҗүм итә башлаганда, шәһәрне кешесез калдыру һәм яулау стратегиясенең бер өлеше буларак бомбага тотуларны арттырды. Газадагы сәламәтлек саклау рәсми затларына күрә, Израиль 2023 елның октябреннән бүгенгә кадәр 64500дән артык фәләстинлене үтерде. Геноцид аркасында Газа харабәгә әйләнде, халыкның барысында диярлек йортсыз калды һәм ачлык башланды. АКШ хәрби кораблары Колумбия чиге һәм Кариб диңгезе ярларына якынлашканда, Венесуэла дәүләт башлыгы Николас Мадуро әлеге төбәкләргә 25 мең гаскәри җибәрде. Ул моны илнең суверенлыгын саклау һәм әһәмиятле нефть эшкәртү урыннарының иминлеген тәэмин итү максаты белән эшләнүен сөйләде. Әлеге адым Вашингтон белән Каракас арасындагы киеренкелекнең артуын күрсәтә һәм бәрелеш чыгу куркынычын арттыра. Бразилия, Кытай һәм Һиндстан гадәттән тыш җыелган БРИКС саммитында Дональд Трампның импорт тәмәкәне салымнарын 50%-ка арттыруын тәнкыйть утына тотты. Бразилия лидеры Лула моны салым шантажы дип бәяләп, Вашингтонның сәүдәне сәяси козыр буларак куллануын әйтте. Бразилиянең АКШка экспортында кискен кимү күзәтелә. Трамп Луланы элеккеге ил башы Болсонарога каршы эшчәнлек алып баруы өчен җәзалавын белдерә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Непалда протестлар нәтиҗәсендә 19 кеше үлгәннән соң хөкүмәт социаль челтәрләрне тыю карарын гамәлдән чыгарды. Ул узган атнада кертелгән иде. Министрлар кабинеты сүзчесе һәм мәгълүмат технологиясе министры Притхви Суббагурунг тыюларның бетерелүен хәбәр итте. Бу карар дүшәмбе көнне Гензи протестлары вакытында 19 кеше үлгәннән һәм 100дән артык кеше яраланганнан соң кабул ителгән. Протестлар нәкъ менә шул тыюга каршы башланган иде. Без социаль челтәрләрнең эшчәнлеген тыю карарын гамәлдән чыгардык, хәзер алар эшли дип белдерде Гурунг Reuters агентлыгына. Хөкүмәт рәисе Шарма Оли үлгән кешеләрнең гаиләләренә ярдәм акчалары түләнәчәген һәм яраланган кешеләргә бушлай дәвалану тәэмин ителәчәген әйтте. 15 көн эчендә вакыйгаларның сәбәпләрен ачыклау, зыян күләмен бәяләү һәм киләчәктә мондый хәлнең кабатланмавын тәэмин итү өчен чаралар карау максатында тикшерү төркеме төзеләчәк дип белдерде Оли дүшәмбе кичендә. Непалның башка шәһәрләрендә дә таралган бу протестларны оештыручылар аны Гензи демонстрацияләр дип атай. Алар бу протестлар яшьләрнең хөкүмәтнең коррупциягә каршы чаралар күрмәүе һәм икътисади мөмкинлекләрне арттыру өчен эшләмәвенә киң таралган ачуын чагылдыра дип саный.
Узган атнада хөкүмәт Facebook кебек берничә социаль шелтәргә керүне тыю карары кабул иткән иде. Бу карар яшьләр арасында ризасызлык тудырды. Рәсми затлар бу тыю ялган аккаунтлар, ялгыш мәгълүмат һәм нәфрәт чыгышларына каршы көрәш кысаларында хөкүмәттә теркәлмәгән социаль шелтәрләргә кагыла дип аңлатты. Грециянең Эвбея утравы янында бүген 5,2 балл зурлыгында җир тетрәү булды һәм ул Афинада да көчле рәвештә сизелде дип хәбәр итә вәкилләр. Зилзилә җирле вакыт белән сәгать төнге 1 яртыда Афинадан 45 километр төньяк-көнчыгышта диңгез буенда теркәлә. Эпицентры Эвбея утравының көньяк-көнбатышында урнашкан Нея-Стира диңгез буе курортыннан 4 километр ераклыкта булган. Зыян күрүчеләр яисә җимерелүләр турында хәбәр ителмәде. Май айында Грециянең Крит утравы янында 6,1 балл зурлыгында көчле җир тетрәү булды. Ул Мисырда һәм Афинада да сизелде. Гыйнвар һәм февраль айында илнең төп туристик юнәлешләреннән берсе Эгей диңгезендәге Санторини утравында аеруча көчле сейсмик активлык күзәтелде. Анда меңләгән җир тетрәү булды һәм берничә мең кешегә үз йортларын ташлап китәргә туры килде, ләкин соңыннан алар кире кайтты. Көньяк-көнчыгыш Урта диңгез төбәгендәге берничә ярылу сызыгында урнашкан Греция даими рәвештә җир тетрәүләргә дучар була. Бу соңгы хәбәрләр иде. Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, гомеренең 30 елын гаскәри буларак уздырган Мустафа Кемаль Ататүрекнең тынычлыкка зур әһәмият бирүен белә идегезме? Гаскәри тормышына 12 яшендә башлаган, 4 сугышта фронтларда сугышкан, маршал дәрәҗәсенә күтәрелгән Мустафа Кемаль Ататүрек өчен сугыш мәҗбүри һәм мөһим булырга тиеш иде. Ул милләтнең тормышы куркыныч астында булмаган саен сугышның җинаять булуын ачыклаган иде. Аның илдә солых, дөньяда солых сүзләре булай гына әйтелмәде. Илдә солых, җиһанда солых принцибы нигезендә кешегә карата сөю һәм зур кешелек аңлаешы ята. Зур гуманист булган Ататүрекнең бу сүзе Төркия Җумһуриятенең вазкичелмәс принцибы булды. Бу принцип бер яктан илдәге хозур һәм тынычлыкны, иминлектә яшәүне, икенче яктан да халыкара тынычлык һәм куркынычсызлыкны максат итә. Чөнки дөньяның берәр җирендә чыга алачак тынычсызлык һәркемгә зыян сала ала. Шуның өчен дә милләтләр калган милләтләрнең азакларын уйларга тиеш. Илдә солых, җиһанда солых сүзе мәҗбүри булмаганда сугышның җинаять булуын күрсәтеп тора. Мустафа Кемаль Ататүрек үз вакытында иң зур тынычлык поясын кора. 1934 елда Греция премьер-министры Венизелос тарафыннан Нобель тынычлык бүләгенә намзәт итеп күрсәтелә. Буларны беләсезме? Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын
Türkiye һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.